Равиль Рахмани, 22 июнь Тулай Тырак. Ялгыз төн. Утырып, тәрәзәм төбенә, каршылыйм иң кыска төнемне. Гашыклар сәйранга чыккандай, җиһанга йолдызлар сибелде. Минуты кадерле дип микән, һәр берсе нурланып яктыра. Аларга кызыгып, йөрәгем күкрәккә сыешып чактыра. Бүлмәмдә зур шәүләм яралды. Күңлемә уйшыем таралды. Төш кебек кыска бу яшьлектә дөрләп бер янмый да калмаммы? Яшим мин дөньяда ни өчен? Бармы ул ялкынлы зур эшем? Кайларда җан аткан үз кешем? Караңгы шәүлә тик тормышым. Таң ата, алдымда өметтән кабынган иң озын көн тора. И күңел, кояштан гомремә күчәрлек илаһи ут сыра.